Хәерле иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов. Бүген бөтен Россиядә билем көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать белән чыкты. Яхшы, сыйфатлы билем алырга теләгән һәркемгә Татарстанда барлык шартлар бар. Моның нигезен заманча матди техник база булдырылу, фән өлкәсендә киң мөмкинлекләр ачылу, укытучыларыбызның, галимнәребезнең, тәрбиячеләр һәм тренерларыбызның тырыш хезмәте тәшкил итә. Республикабызда Мәгариф ил-күләм проекты заманча мәктәпне һәм цифрлы нигезгә корылган мәгариф даирәсен үстерү программалары уңышлы гамәлгә ашырыла. Мөхтәрәм беренче президентыбыз Дәүләт киңәшчесе Митимер Шәймиев җитәкчелегендә адымнар күп телле мәгариф комплекслары ачыла. Мондый гамәлләрнең туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында әһәмияте аеруча арта. Бу өлкәдә югары казанышларга ирешүебез киләчәккә ышанычыбызны тагын да ныгыта диелә Рөстәм Миңнехановның мөрәҗәгатендә. Яңа уку елы башлану һәм белем көне белән укучылар, студентлар, укытучылар, ата-аналарны мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин да котлады. 1 сентябрьдә Татарстанның 1000 мәктәбе 467 меңнән артык балага үз ишекләрен ача, ә 55219 беренче сыйныф укучысы мәктәп кыңгыравын тәүге тапкыр ишетә. Һәр бала һәм әти-әни өчен бу дулкынландыргыч һәм онытылмас вакыйга, чөнки алда аларны кызыклы мәктәп тормышы көтә. 1 сентябрь мәктәпкә укырга баручылар, яшь буында белемгә омтылыш уятучылар, иртән изге теләкләр белән мәктәпкә озатып, кичен яратып каршы алучылар, балаларны мәктәп автобусында исән-имин йөртүчеләр, аларга төшке аш әзерләүчеләр, укучыларны иҗат һәм спорт дөньясына алып керүчеләр, һәркем өчен зур бәйрәм. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, бәхет һәм һөнәри казанышлар телим. Яңа уку елы барлык мәктәп һәм көллият укучыларына, техникум һәм югары уку йортлары студентларына уңышлар һәм шатлык китерсен. Үз мәшгуль булып теркәлүчеләр өчен махсус курслар оештырылды. Алар җитештергән товарлар ярминкәсе дә кулланучыларда кызыксыну уятты. Күннән агачны чыгып ясалган әйберләр, дизайн материаллары, курчаклар, башка товарлар тәкъдим ителде. Гөлнара Галәүдинова 4 ел элек үз мәшгуль булып теркәлгән. Башта беләзекләр ясый, сыңгырак, имшак уенчыклар тегә башлый. Хәзер станның коллекциясендә йөзләгән төрле әйбер бар. Һәрберсен яратып эшләгән. Иң мөһиме, Гөлнара ясаган яки теккән һәр әйбер сатып алучыларның күңелләренә хуш килә. Игрушки как бы трудозатратные, да, потому что... Иң кыйыны уенчыклар түгү. Алар матур килеп чыксын, кешеләргә ошасын өчен бар хыялын эшкә җигәсен. Яңа бизәкләр уйлап табу, схемалар ясау өчен күп вакыт китә. Бар күңелне салсан, матур уенчыклар килеп чыга. Үземә дә ошыйлар. Илнең төрле төбәкләреннән 70-кә якыныста агачтан, тиредән ясалган дизайн әйберләрен, көн күреш кирәк ярыкларын тәкъдим итте. Альбина Хан төрле зурлыктагы һәм формадагы сумкалар тегә. Алар төрле төстә, әллә кайдан күз явын алып, үзләренә җәлеп итәләр. Покупательница сама определяет, какой... Сатып алучы үзе сумканың төсен, айрым бизәкләрен билгели. Беркадәр вакыт узу белән сумканың формасын үзгәртә, яңа бизәкләр өсти ала. Хәзер Татарстанда 140 меңнән артык үз мәшгуль исәпләнә. Эшчәнлекнең иң популяр юнәлешләре пассажирлар йөртү, фатирларны арендага бирү, репетиторлык, маркетинг һәм реклама белән шөгыльләнү. Шунысы мөһим, алар ярдәмгә өмет итә ала. Самое главное, они знакомы с этими мерами. Алар ярдәм итү төрләре белән таныш. Һәр кайсы үз бизнесын ничек лаштырырга кирәклеген аңлый. Алар өчен үз мәшгульлек эшчәнлекләрен киңәйтергә мөмкинлек бирә. Республика үз мәшгульләргә һәр яклы ярдәм итә. Бу башлангыч этапта эшне җәелдерү өчен бик кирәк. Сегодня действительно статус самозанятых достаточно. Хәзер үз мәшгульлек статусы шактый кызыклы институт. Кешеләрнең продукцияне легаль рәвештә җитештерү, үз керемнәрен формалаштыру мөмкинлеге бар. Бу безнең кешеләрнең потенциалын ача. Форум инде 3нче тапкыр үткәрелә. Аның төп максаты үз мәшгуль кешеләргә продукцияне тәкъдим итүдә булышу. Моның өчен республикада микрофинанслау һәм субсидиялау программалары бар. Кирәк булганда белгечләр киңәшләре белән дә ярдәм итә, маркетингка чыгара. Фарис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Никита Грахенцев, Татарстан яңалыклары. Быел Казан мәктәпләрендә укучыларны тукландыруга ата-аналар контроле электрон форматка күчә. Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, моның өчен мәктәп менюсыннан әзерләнгән ризыкларны бәяләү өчен махсус кушымта әзерләнә. Казан мэры Илсур Метшин әйтүенчә, бу юнәлештә узган уку елындагы эксперимент уңышлы булган. Ул укучыларны тукландыруны бәяләү өчен электрон контроль форматын кулланырга тәкъдим итә.
Быел республика игенчеләре 2 миллион 300 мең тонна ашлык җыеп алды. Иртә яздан башланган коры эссе һава шартларында игенчеләр сынатмады. Хөкүмәт йортында узган брифингта Татарстан вице-премьеры, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров урып җыю нәтиҗәләренә йомгак ясады. Bu kadrlarda Алексеевский предприятиесе игенчеләре бөртеклеләрне соңгы гектарларда суктыра. 55 мең гектарда ашлыкны җыеп алдылар. Яңа технологияләрдән башка бу кадәр уңыш җыеп алмаган бурлар иде. Игенчеләргә хәлдән килгәнчә булыштылар. Агитбригада кырда игенчеләргә концертлар куйды. Атна саен район башлыгы исеменнән иң яхшы комбайнчыларга акчалата сертификатлар тапшырылды. Бер премиягә әле комбайнда беренче елын гына бөртек суктырган Инсаф Хәлилов та лаек булды. Алексеевский районы игенчеләре 3 мең тонна ашык җыеп алып, республикада беренче урынга чыкты. Чистай һәм Арча игенчеләре алардан бераз гына калышты. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында көн саен күрсәткечләрне чагыштырып анализ ясыйлар. Заманча агротехнологияләр кулланылмаса, мондый уңышны алып булмас иде, дип саный министр. Безнең узган елның запаслары хайранга әзерләнгән. Анысы да безгә бик зур файда булды. Шуның аркасында да безнең карманның объемның әзерләп бетерәбез. Зур хуҗалыкларга да, безнең кечкенә хуҗалыкларда да барсы да. Хәзер хуҗалыкларда бөртеккә һәм силос салу өчен кукуруз уралар, бәрәңге, шикәр чигендерен җыюга керештеләр. Татлы тамыр уңышы узган елгыдан 45%-ка кимрәк. Мондый һава торышы шартларында агросәнәгатьне иминиятләштерүнең әһәмияте зур. Өстәвенә кече хуҗалыкларга дәүләт моңарча күрелмәгән ярдәм күрсәтә. Бүген без федераль центр белән дә, Минсельхоз белән дә эшне барабыз. Без үзебездән мөрәҗәгать ибәрдек, авыру буенча затратларын язып итеп, бүген Минсельхоз белән, Минфин Россия белән эшне алып барабыз. Бәрәңге, яшелчә бәяләре сизелерлек артмас дип көтелә. Ярминкәләрдә аларны арзанрак бәядән саталар. Беренче ярминкәләр 11 сентябрьдә була. Икмәк салучыларга социаль ипи җитештерүне субсидияләүне дәвам итәләр. Сәүдә итүчеләргә яулык майлау материалларына чыгымнарны компенсацияләрләр. Көз дәвамында шәһәр халкына фермер продуктларын арзан бәяләрдән сатып алу мөмкинлеге булачак. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Бүгеннән башлап Казанның җир өсте җәмәгать транспортында МИР картасы буенча йөрү 6 сумга арзанрак була. Контактсыз карталарны куллану җайланмалары белән җиһазландырылган трамвай, троллейбус һәм автобуста арзан бәядән йөрергә мөмкин. Ташламадан файдалану өчен картаны терминалга кую да җитә. Юл бәясе 6 сумга кими. Акция 31 декабрьгә кадәр дәвам итә. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре рейдка чыкты. Балаларны автобусларда ничек йөртүләрен тикшерәләр. Тәләпләр катыгый. Беренчедән 1-2 тәүлек алдан пассажирларны йөртү турында хәбәр итәргә кирәк. Ел дәвамында административ хукук бозуларга тартылмаган D категорияле машина йөртүчеләр генә автобус йөртә ала. Автобуслар төзек булырга, куркынычсызлык каешлары, тахограф, шулай ук ГЛОНАСС 112 системасы белән җиһазландырылырга тиеш. Балаларны төнге вакытта йөртү рөхсәт ителми. Кагыйдәләрне бозган өчен машина йөртүчегә 5000 сум штраф яки 4 айдан 6 айга кадәр транспорт йөртү хокукыннан мәхрүм итү яный. Пенсионерларга 10 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү 2 сентябрьдә күчерелә. Бу хакта Россия вице-премьеры Татьяна Голикова белдерде. Димәк, картага килүчеләргә, өйдә яисә почта бүлекчәләрендә акча алучыларга пенсияне иртәгә көтәргә дигән сүз. Искәртеп узабыз, дәүләт башлыгы Владимир Путинның указы нигезендә 40 миллионнан артык пенсионерга бер тапкыр бирелә торган өстәмә түләү билгеләнде. Бүген Россиядә вакцинацияләнүчеләрне бүләкләү программасы старт ала. 1 декабрьгә кадәр вакцинацияләнгәннәр арасында лотерея уйнатыла. Аның өчен экранда күрсәтелгән сайтта теркәләргә кирәк. Шунда ук нәтиҗәләрне дә күзәтеп барырга кирәк. Лотерея үткәрү чорында барлык катнашучылар исемлегеннән очраклы сайлап алу алымнары компьютеры 2 тапкыр җиңүчеләрне билгели. Барлыгы 1000 кеше сайлана. Һәркем 100 мең сум акча ота ала. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Казан Кремле музей тыюлыгының Ислам мәдәнияте музеенда илаһи сүз хозурында дип исемләнгән рәссам, каллиграфия остасы, Татарстан һөнәрчелек палатасы әгъзасы Гөлназ Исмәгыйлованың шәхси күргәзмәсе ачылды. Гөлназ халыкара дәрәҗәдә республиканың каллиграфияны үстерү мәктәбен лаеклы күрсәткән рәссамнарның берсе. Тулырак хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина репортажында. Казан кунаклары үзләре өчен нинди дә булса яңалык, үзләре өчен ниндидер ләззәт алса, минем өчен әлбәттә бик зур сөенеч.
Гөлназ Исмагыйлова озак еллар Төркиядә укып, әлеге сәнгать төрен үзләштерә. Бүгенге күргәзмәдә авторның 10 ел дәвамында иҗат иткән 30дан артык эше, тугыра, шамаил, орнаментлау эшләре тәкъдим ителә. Рәссам Татарстан һәм башка өлкәләрнең ислам сәнгатенә мөрәҗәгать итә һәм аны иҗаты аша тамашачыга җиткерә. Бүгенге көн яшь рәссамның безнең үзебезнең мәдәниятебезне күзаллавы һәм аны яңаша бирергә тырышуын күрәбез. Без монда шулай ук инде үзебезнең туграларны да күрәбез. Борынгы безнең классик фольга белән кыстырылган, гарәп хәрефләр белән язылган, шундый матур хәрефләр белән язылган каллиграфик композицияләрен дә күрәбез. Һәм шул вакытта без монда аның безнең борынгы үзебезнең тирәнтен өйрәнү, төрки мәдәниятен, мусульман мәдәниятен өйрәнүен дә күрәбез. Миңа бигрәк тә бу күргәзмәдә аның менә авангард стилендә, конструктив стильдә язылган триптихы, инде Һиндстанда танылган безнең профессионаллар тарафыннан зур бәя алган композициясе һәм инде тәрсхиб стилендә язылган алтын белән йөгертелгән бизәкләр белән шулай бизәлгән эшләре дә аның шулай ук миңа калса әле бездә ул яңалык. Hem forma hem məna yağına bik turı kildi əliga ayət, hem fikri butardı. Şulay Marcel Abulqadiyevның şiiri 10 tarmaqlı qatımıgız şurayıq qılasıman, jir yırtılmay ötə almaz barmaqlar arasında. Ул хезмәтләре белән Мәскәү, Санкт-Петербург шәһәрләрендә, АКШ, Төркия, Алжир, Һиндстан, Үзбәкстан һәм Иран илләрендә үткәрелгән 50дән артык күргәзмәдә чыгыш ясаган. Монда кырыйлардан берсенә үрелеп, 4 тапкыр Асхадулла дип язылган. Үстә ул инде безнең классик тугралар үрнәге. Күргәзмә ислам мәдәниятенең үсештә булуын тагын бер кат ассызыклады. Гөлназ гарәп каллиграфиясында булган төп 6 язу стиленең һәрберсен кулланып эшли. Кайбер эшләрне иҗат итү берничә айга сузылырга мөмкин. Шуңа күрә алар зур сабырлык һәм игътибар таләп итә. Кайбер эшләре махсус күргәзмә өчен язылган. Бу эшләр ислам сәнгате кысаларында иҗат ителгән. Монда Коръән аятлары да, татар классик шигърияттән дә, заманча шигъри әсәрләрдән дә үрнәкләр бар аның эшләрендә. Һәм ул берничә ел дәвамында Төркиядә укып, Төркия осталарында белем алган, шуңа күрә аның әсәрләрендә тәсхиб техникасы да, каллиграфияның төрле үрнәкләре дә бар. Шулай итеп аның бер яктан яшь автор булса да бик уста кулын күрәбез. Күргәзмәнең эшләре белән һәр кеше Россиянең һәм чит илнең төрле почмакларыннан Easy Travel платформасына кереп, бу эшләр белән танышалар. Беренче чиратта эшләрне күрәләр, икенчедән бу эшләр турында авторның үз күзаллавы, үзенең сүзләреннән ишетәләр. Күргәзмә 2 ай дәвам итә. Шәһәребез халкы, чит илләрдән һәм Россия төбәкләреннән килгән кунаклар аны күрә алачак. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.